Мин Галиева Айгөл 6 класста укыйм, Шаймуратов классында. Башкорт теленнән һәр ел олимпиадаларда еңәм. Бик яратам төшерергә. Бер мероприятиялар безнең мәктәптә минһез үткәрелмәй. Без классман разный музейларга йөрибез. Минем яраткан дәресләрем башкорт теле һәм әдәбияты. Без һәр ел Жемчужина Башкортстанда катнашабыз. Һәм мин һәр ел Урал батыр эпосын һөйләйм. Борын заманда кеше мазар күрмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә корыйыр, барлыгын һич кем белмәгән, дүрт ягын диңгез ураткан, булган ти урын, унда булган ти борын, Янбирде тигән карт менән, Янбикә тигән бер карсык, кайда барһа уларга, ул урында юл карсык, был карт менән был карсык, кайдан бында килүен, ата-әсә ер һавы, кайда торып калуын, үдәре лә оныткан ти, икәүдән икәү шул yerдә башлап гомер иткән ти.